Шелтәп шишмәгә, шиштә тыймалы түгел, асулары шундый йомшак, эчеп туймалы түгел. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Шундай матур бәйрәм белән котлыйм. Альфинур апа, әфәрин сиңа бу чара өчен. Шундай матур итеп әзерләнгәнсез. Чакырганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Сез үзегезнең гаиләгә генә түгел, бөтен Азнакай, Әгерҗе шәһәрләренә, авылларына, түгел республикага да үрнәк бу. Элек нефтяниклар матурласа чишмәне, хәзер ак калпаклылар матурлыйлар. Альфинур апа, шушы чарада мин бөтен авыл халкы алдында һәм үземнең ак калпаклылар алдында сиңа үзебезнең әгъза булуыгызны сорыйм. Бергә булыйк, бергә шушындый чаралар уздырыйк, халыкка үрнәк булып яшик, гырыф-гадәтләрне кайтарыйк, гел матурлык таратыйк кешеләргә. Һәрбер авылда шушындый ак калпаклылар, хатын-кызлар, ханымнар булса, biz әле алга һәм алга гына барачакбыз. Рәхмәт сезгә, сәламәт булыгыз. Шулай үрнәк булып яшәгез. Бәйрәм. Аның көне дә бүген кояшыдан ныграк кыздыра. Саф һавасы, монда бер нинди тузан юк. Һаваны иснәп, үзеңә шул кадәрле илһам аласың. Альфинур белән узган ел очрашкач, Альфинур бигрәк матур итеп шишмә буйларын карагансыз. Агачларыгыз да бигрәк матур булып үскәннәр. Бәйрәм үткәрә кирәк монда дигәч, Альфинур елмаеп кына үткәрербез Альбин апа дигәние. Менә аның бүген үзенең семьясының һәм барлык туганнарының хыяллары тормышка ашты.